Кешенең кешсез чагыннан файдаланып күбрәк, әйме? Әлбәттә. Аның кайгысы, хәсрәтеннән. Менә этно дигән сүз өстәлгән монда. Монсы нәрсәне аңлата моның? Монсы инде аңлата, бу кешеләр турыдан-туры теге финанс яктан кешеләрне тутырмайлар, шулай ук бүтән халыкның тарихын, мәдәниятен урлап, яки бүтән халыкның этник потенциалын кәметеп, ассимиляштырып, үз халкының эченә кушу белән шөгыльләнәләр. Мин шулай дип әйтсәм була инде. Әниә мародерлар, бу теге урлаучы гына түгел, чөнки мародерларны без беләбез, алар теге кешеләрнең көчсез вакытында, теге ниндер кайгы вакытында кулланалар, то есть кешенең теге каршы килергә көче булмаган вакытта кулланып, үз интереслары өчен ниндидер мәсьәләләрне караклашалар дип әйтәм. Без инде этномародерларны дип әйткән вакытта мин шул ук Башкортстанны искә тотам. Нигә алар менә ягъни андагы татарны башкортлаштыру сәясәте белән шөгыльләнгән, татар мәдәниятен, башкорт мәдәнияте дип күрсәтүчеләр һәм татарны бетерер өчен балаларны башкортка әйләндерүче кешеләрне мин этномародерлар дип атайм. Нигә мин аларны шулай именно мародер дип әйтәсем килә, чөнки алар теге безнең сыман, менә сезнең әле эфирга килгән сыман теге фикер алышып кына әйтү түгел, алар административ ресурс кулланып, дәүләтнең акчасына кулланып, үзләренә альтернатива булмаганлыгына кулланып, шулай иттереп үз сәясәтләрен алып баралар. Ягъни аларга альтернатива була алган булса, шулай ук монда дәүләт үз күсен, үз кулларын тыкмаган булса, административ ресурс кулланылмаган булса, без ул вакытта ул кешеләрне шулай ук мародер дип әйтмәсәк, без аларны безнең фәнни оппонентларына дип әйтер идек. Ягъни аларның карашлары бар, и безнең карашлары бар. Но ләкин безнең карашны анда үткәреп булмай, Башкортстанда кызганча каршы татарны кысалар. Бу кешеләрнең инде карашлары, фикерләре ул уже мин инде теге аларның караш кына түгел, дәүләтнең милли сәясәтенә әйләнгән дип әйтер идем. Һәм бу очракта минем бик күп ничек дип әйтәм, күрсәткеч үрнәкләр дә табай алам, ниндер избатлай да алам. Бу теге туры гына сүз түгел. Сез бит инде тулы бер ничек дип әйтәм, дәүләт дип әйттегез, әйме, тулы бер зур бер республика җумһуриятны ничектер менә шушы этномародерлыкта әйтүегез, бу инде фактлар, димәк, бик ышанычлы, бик дәлилле булырга тиеш дигән. Әлбәттә, менә ул көн сайын безгә яңа фактлар килеп тик тора. Мин даже менә кайсы факттан башларга да аптырап торам, чөнки алдан да ярдәм итим әле. Менә безнең әгәр инде татар телен диалект итеп калдырганнар икән, моны мародерлык дип әйтеп буламы сезнең күзегездә? Әлбәттә, чөнки тагын бераз әйтәсем килә. Менә 20 ел элегрәк, әйбит, 30 ел элегрәк менә шул ук татар телен, башкорт телен төньяк-көнбатыш диалект дигән сүз ул ничектер дип әйтәм, фәнни дөньяда гына барган әйбер иде. Без инде анага көлеп тә карый идек, теге аптырап та карый идек, ләкин анага ничектер ачуланырга авыр иде. Ул кешенең фикере була, без аның белән килешә алабыз, килешмәй алабыз. Ләкин хәзерге көндә аның белән бит дәүләт шөгыльләнә. Шул ук аны менә бу идеяны алга тартучы ул бит фәнни теге филологлар гына түгел. Аны беренчедән бөтен дөнья башкорт корылтайы алга тарта, ул инде ярым дәүләт оешмасы, без аны иҗтимагый оешма дип турыдан-туры әйтә алмыйбыз. Икенчедән аны Башкортстанның мәгариф министрлыгы алга тарта ул идеяны. Мәсәлән, анда бу конференцияларына үткәрелми, менә 20 елның азагында алар 22 район, татар районнары дип әйтәм, әлбәттә, андагы эшләгән башкорт теле укытучылары белән алар уже зур семинарлар үткәрәләр, ничек шул төньяк-көнбатыш диалектны менә бу районнарда кертергә татарлар арасында. Аннары монардан башка, бу диалекттан башка мин күп әйберләр әйтә алам. Мәсәлән, шул ук татар районнарында башкорт милли үзәкләр ачалар. Менә Иллеш районында 19 елны ачтылар һәм быелны 20 елны Туймазы районында. Бу бөтенесе дә ачтылар. Шул ук булар бөтенесе татар районнары, бөтенесе дә Татарстан белән чик территориялар. Һәм шул ук вакытта менә хәзерге көндә әйтә алам, Башкортстанда 5 башкорт милли мәдәни үзәк бар. Шул ук вакытта татар милли мәдәни үзәк ул бердән-бер генә. Һәм шул бердән-бер милли үзәктә ул бик авыр хәлдә хәзерге турында. Ул Бүздәк районы, минем туган районымда урнашкан. Ул элеккеге вакытта Килем авылында урнашкан. Менә безнең күренекле Килем авылыннан күренекле безнең муфти Салим Гаритев килеп 19 гасырдагы андагы Килем авылыннан безнең Татарстанда яраткан җырчыларыбызның берсе Филус Кагиров чыга. Менә шул авылда бердән-бер милли мәдәни татар үзәге бар иде. Аны да шул Тевкилев сараеннан чыгарып, Тевкилев сараен уже юкка чыгарып бетереп, аны Бүздәк районы райцентрына чыгардылар. Һәм шул вакытта да аның хәле бик авыр ул милли мәдәни үзәкнең. Һәм шул вакытта акча мәсьәләсе белән чыксак та, ел сайын Башкортстан дәүләте зур грантлар бирә, шул телне, мәдәниятне алга үстерүдә һәм аның 90
Беренче елны 100% дип әйтәйек инде, почти башкорт теленә бирелгән, калган елларны аның 90% башкорт теленә бирелә, татарга 2% гына бирелә. Менә мәсәлән, бу үткән елны туган телләрне үстерү грантлары 80 миллион, шул 80 миллион 30 миллионы безнең күренекле ничек дип әйтәм, җырчы Элвин Грейга бирелде 30 миллион, 50 миллионы калды менә милли мәдәни оешмаларга. Менә шул милли мәдәни оешмаларның 50 миллионы 1 миллионы гына татарга бирелде, ягъни бу 2%. Менә мин шуңа күрә ел Татарстанда татарлар, мин исегезгә төшерәм, ул 30%, 30-35%. Теге иң теге кечке белән алсак 30%, күбрәк алсак 35%. Менә шул 30-35% халык санына 2% акча бирелә. Һәм шундый әйберләрне мин бик күп әйтә алам. Ягъни анда шул субсидиялар бирү милли оешмаларга, шулай ук анда башкорт корылтаена 13 миллион бирелде менә бу елны. Татар мәдәни мөхтәриятне 200 мең бирелде. Бу инде әлбәттә шулай күрсәтә сәясәтнең Башкортстанда ничек баруын. Бу инде халык саны нисбәттән чыгып. Әлбәттә, но мин аны халык саны белән генә бәйләмәс идем. Бу халык саны ул ничектер аларга ниндер мобилизация факторы гына. Бу инде халык саны алу беткәч тә бу сәясәт дәвам итәчәк. Без монага ничектер үзебезнең каршылыгыбызны тутмасак. Ки халыкка аңлатырга кирәк, кешегә аңлатырга кирәк. Менә ул бит шул ук районнарда, Башкортстандагы татар районнарында, шәһәрләрендә алар үз мероприятияларын, үз сәясәтләрен алып барганда, алар бит кешене чакыралар. Халыкның күбесе аңлап та бетмәй, нәрсәгә килгәннәр. Менә мин күп кенә кешеләр белән аралашам. Миңа да кешеләр үзләре дә турыдан-турында катнашкан кешеләр сөйлиләр, бүтән кешеләр дә алар белән таныш. Кешеләр уйлыйлар, ну менә безне чакырганнар, анда ниндер концерт, нәрсәләр сөйләделәр, кеше аңлап та бетмәй. Шул вакытта бу кешеләр, бу этномародерлар дип әйтәйек инде, бу мероприятие халыкны тутырып, залнуларны тутырып, алар инде ничектер теге телевидение аркылы, мәгълүмат чаралары аркылы шундыйдыр ниндер бер рәсем күрсәтәләр. Менә халык күп, алар безнең сәясәтебезне хуплыйлар, алар безнең эшебезне мактыйлар, менә алар безнең яклы, шуңа күрә безнең эшебез дөрес дип шулай күрсәтергә тырышалар. Бу хәзерге көндә менә мәгълүмат дөньясында дип әйтәйек инде, бит мәгълүмат хәзерге көндә без мәгълүмат дөньясында яшибез. Менә бу бик мөһим әйбер, именно мәгълүмати яктан, пропаганда яктан монага каршылыклар тудыру. Бу теге ягъни атала контрпропаганда дип. Менә әле бер 10-15 ел элегрәк, менә хәзерге көндә мин тоже бу халык саны алын вакытта кешеләр белән аралашам, Башкортстанда да, Татарстанда да. Сез үзегез Башкортстанны Үзәк районнан мин турыдан-туры беләм. Кайбер кешеләр әйтәләр, ну менә 10нчы елны, 2000нчы елны, 2002нче елны халык санын алган вакытта ничектер икенчерәк иде, тегеләй булай иде дип мин әйтәм. Хәзер вакытта сез уйласыз, хәзер интернет бар. Ягъни 10 ел элегрәк шулай интернет бар, но ул вакытта 10 ел элегрәк интернет белән бик әз кеше шөгыльләнәдер. Күпчелек кешедә телефон мондый шалтыратыр өчен генә иде, компьютерлар бик әз иде. Хәзерге көндә беркемнән дә берәйберне саклап калып булмый. Менә ул кешеләр бит этномародерлар дип әйтәйек, безнең татар халкын яратмаган кешеләр, мин турыдан-туры әйтергә тиеш. Алар татарофоблар дип әйтсәк тә булай. Алар бит элекке вакытта менә шул административ ресурсын кулланган вакытта алар яшерен генә үз эшләрен алып бара. Чөнки мәсәлән газет бар, бит газетләрнең күпчелеге яки дәүләт газеты, ул инде андай бер турында язмый. Ягъни дәүләт газеты булмаса, оппозицион газет булса, ул бердән-бер була Башкортстан эчендә. Алар әз-мәз генә мәгълүмат чыгаралар, халык белми. Хәзер бөтен әйберне интернетта кеше күрә. Интернетта берәйбер дә яшереп булмый. Син сөйләгәнсең, нәрсәдер кайдадыр күренгәнсең, син уже интернетта чыгалар. Шуңа күрә халык моны белә, халыкка моны аңлатырга кирәк. Мин үзем ягымнан әйтәсем килә, без менә тырышсак, татарлар бит, татар милли интеллигенция, Татарстан әлбәттә, чөнки элекке вакытта кызганчыкташ Татарстан бу эштә катнашмыйдыр. Мине хәзерге көндә нәрсә генә шатландыра, Татарстанда карата монага караш үзгәрә башлады. Бу мине бик шатландыручы әйбер. Әлбәттә бу әкрен бара, кайбер кешеләр аны аңлап та бетми, но бара бу процесс. Теге Гегель әйтмешләй, крот истории роет хорошо, но роет хорошо дип әйткәннәр инде, бит шулай ук, ягъни без тырышабыз, әкрен генә чыкыйбыз, казыйбыз, ләкин безнең эшебезнең уңышлары күренә. Без менә аңлаткан вакытта кешеләр аңлыйлар һәм ул вакытта аларның карашлары да монага үзгәрә. Менә ягъни шул ук Тәтешле районында бу этномародерлар бик зур эш алып баралар иде. Анда менә безнең күренекле дини тарихчыбыз, шәхесебез Гали Чокырыйны башкорт дип күрсәтергә тырыштылар бит. Андагы телевидение ашада эшләтеп карадылар. Без менә бер-ике тапшыру эшләдек, телевидениедә чыкты. Моннан соң менә без карап чыгып карыйбыз контакт шелтәрендә, контактының Давид Тәтешле районының үзләренең район шелтәрләренә, төркемнәренә. Күрәбез, халык анда турыдан-туры менә именно гади халык, әйтәйем. Интеллигенция түгел, укытучылар түгел.
милли эштә активистлар да түгел, гади халык турыдан-туры әйтә. Сез менә бу эш белән шөгыльләнгән кешеләр, сез ялган эш белән шөгыльләнәсез, сез халыкны алдыйсыз. Һәм шундагы райондагы менә бу Гали Чокырыйны алып барган директоры ул вакыттан да имам да бит, ул кеше, ул абзыйны мин аңламыйм, мин белеп бетмәйм, ул акча өченме яки үзен аңламаган өченме менә бу башкортлашу сәясәтен алып баргач, аны нык иттереп анда критикага бирделәр, ягъни алар анда куркып, уже ничек дип әйтәйем, уже сөйләнә дә башладылар, уже теге ничек дип әйтәйем, халык арасында үзен дискредитировать итә башладылар. Менә мин нәрсәләрен күрсәтәм, халыкны безгә әзрәк булса да ачтырырга кирәк. Менә бездә халык, татар халкы, ул бик кызганычка каршы әйбәт ягы бараның, ул бик тыйнак та, теге ничек дип әйтәм, әдәпле, ләкин кай вакытны әдәплек ул бик кирәк, иманлык та бик кирәк түгел. Чөнки син үзеңнең интересларын, хокукларын яклаган вакытта син әзрәк батыррак булырга тиешсең, кыйынсынып торырга тиеш түгелсең. Юаш булсаң басарлар дия. Әйе, дөньядагы бөтен этник конфликтларны карагыз. Ул менә гел шулай барды. Проблема җыелды, аны беркем шишмәде һәм бер мәне шартлады. Гел шулай була. Бу ут белән шаяру дигән кебек. Әлбәттә. Һәм шул вакытта Башкортстанда татарларга карата шул милли интеллигенция, башка милли интеллигенция арасында, мин белмәйм, аны тоже алар аңлап бетмәйләрдер, бәлки шулай каршылыклы мифлар да туыла. Мәсәлән, анда бик зур миф ул татар халык чын халык түгел, ул ясалма халык. Мәсәлән, беренче миф. Икенче миф, татарлар алар сатучы, мошенник, менә башкортлар алар гаскәри халык, алар батыр халык. Татарлар хәйләкәр һәм куркак халык. Һәм аннары татарлар безнең бөтен тарихыбызны, мәдәниятебезне урлады. Бу нәрсәдән начар? Бу беренчедән татарны кимсетә, икенчедән бу ниндидер теге ничек дип әйтәм, бер милләтнең икенче милләтнең өстендәрәк торуының ниндидер фашистик идеологияны үстерә. Бу бит тоже куркыныч әйбер. Менә мин шуның турында сөйләйм. Мин үзем этнолог, минем менә шул әйбер нык барчы. Үзем Башкортстаннан булганда вакытта да мин үзем мин монага теге ничек дип әйтәм, менә без Татарстанда яшәүчеләр Кытайдагы мәсәлән анда уйгырларның проблемаларын ишетәбез. Ну, әзрәк уйлап та куябыз. Ну, безгә чиктер ерактагы җир кебек. Ну, бар нәрсәдер анда Африкадагысына. Үз проблемалар. Ну, безнең вроде кагылмый. Ну, Башкортстан безнең яныбызда. Без аны чыгып китә алмыйбыз. Монда ярты Татарстан, Башкортстандагы яки халык, яки андагы ниндер туганнары, дуслары бар. Без ул проблемадан бер кайда чыгып китә алмыйбыз. Ул безнең яныбызда яши. Шуңа күрә без теге элеккеге сәясәт белән барып, күрмибез, белмибез, өйрәнмибез, каршы килмибез дигән тормыш белән яшәп булмый берничек тә. Менә безгә шуны аңларга кирәк. Һәм бу хәзерге көндә безнең Татарстан эченә дә уже ишегенә кага башлады бу проблема. Татарстан да үзенең эчендә генә саклана алмыйчак, чөнки турыдан-туры бу сәясәт монда да кагыла. Илнар әфәнде, менә безне тыңлаучы, радио тыңлаучыларыбыз хәзер буларны тыңлап инде ничек дип күз алдыннан пәрдә бераз гына төшкән кебек тоеладыр. Шулай да әле аңлап җиткермәүчеләр менә бу мәсьәләне ничек инде башкорт җумһурияте булгач, республика булгач, алар инде үз сәясәтләрен алып барырга тиешләр, милләтләрен кичәйтергә тиешләр, саннарын арттырырга тиешләр. Бу бит инде һәр милләтнең үзенең гадәти процессы кебек тоела бит инде. Шулай бит инде без дә ул эшне эшләргә тиеш. Менә алар шулай уйлыйлар икән инде, сез аларга нинди киңәш бирәсез? Мин бер киңәш бирәм. Сез Башкортстанның этник ситуациясына карагыз. Менә ягъни Татарстанны без чагыштырсак, Татарстанда ике зур милләт, татар һәм урыс. Һәм иң татарның монда халыгы күпчелеге соңгы менә халык саны алганда 53%. Хәзерге көндә мин уйлыйм күбрәк тә, чөнки Татарстанга күп татарлар күчә. Но яртысыннан күбрәк татар. Шуңа күрә монда Татарстанда бер милли сәясәт алып бара, татарга карата. Чөнки урыс халкының инде милли проблемалары хатлы көчле түгелме? Ягъни мин юктыр да дип әйтә алам, чөнки алар өчен Рәсәй дә кагыра. Шуңа күрә без тулысынча 99% көчебезне татар мәдәниятен үстерергә бирә алабыз. Башкортстанда бит анда 3 милләт иң күп. Татар, башкорт һәм урыс, алар бер-берсендә примерно бер пропорция. 3тән 1, даже башкортлар да татарга караганда кәмрәк. Һәм шул ук чуашлар да, марилар да күп. Татарстанга карата Башкортстанда чуашлар да, марилар да күбрәк. Менә теге халыкны сан алганда. Шуңа күрә халыкның нихәтле күбеле шунага карата милли сәясәттә каралырга тиеш. Һәм икенче момент, Башкортстан баштагы мәнне андый түгел иде. Баштагы мәнне Башкортстан ул башкортларның яшәгән күп территория. Ләкин 22нче елны анда Уфа губерниясын татарлар яшәгән территорияны куштылар. Уфа губерниясе баштагы мәнне Татарстанга кушылырга тиеш иде. Ягъни Башкортстанга кушкач, татарлар саны күпкәч, монда сәясәттә икенче барырга тиеш. Менә мин мисал өчен китерәм. Мәсәлән, Чувашиядә 67-65% чуваш, анда бер милли сәясәт. Татарстанда яртысыннан күбесе татарлар, бер милли сәясәт. Дагестанда менә, мәсәлән, 14 милләтсез анда нәрсә уйлыйсыз, анда бер милләт өчен генә сәясәт алып барып буламы? Юк.
Анда 14 милләт, аның күпчелеге анда 5 иң зур милләт. Менә шул 5 милләт өчен санам анда акча да бирелә, мәдәни яктан да, иҗтимагый яктан да әйбәт. Бар анда мәсәлән Карачаево-Черкесия, Кабардино-Балкария. Анда 2 милләтле республика. Шулай ук Башкортстанда хәзерге көндә ул де-факто дип әйтәк 2 милләтле республика, башкорт һәм татар. Мин урысны карамыйм, чөнки урысларның Россия эчендә тулысынча хокуклары сакланыла. Шулай ук сәясәт алып барылырга тиеш. Бу теге башкорт өчен генә түгел. Менә башкортлар яшәсә инде бу территория күпчелек. Әлбәттә, алар өчен генә кайгырып булыр иде. Әле безнең Татарстанда Татарстан Халыклар Ассамблеясы айына бөтен милләтләрнең, кечкенә милләтләрнең дә мәнфәгатьләрен кайгыртырга тырыша һәм алар белән дәүләт дәрәҗәсендә эш алып барыла. Безнең бу яктан да безнең сөйләшүләребез алдагы тапшыруда дәвам итәчәк дип. Менә мин кече генә мисал әйтеп китерәм. Менә безнең кайбер башка дусларыбыз татар теленең дәүләт статусын кайтарырга каршы Башкортстанда 79 елга хәтле Башкортстан конституция буенча татар теле дәүләт статусында. Без әйтәбез, әнигә сез каршы? Алар аңлата алмыйлар. Гаделлек каямында тигезлек. Татарларның саны Башкортстанда башкортка карата әзрәк түгел, күбрәк. Нигә татар теле дәүләт статусы булырга алырга тиеш түгел? Әлбәттә алырга тиеш. Дәүләт статусын алса татар теле, безнең бөтен проблемалар чишелер иде. Менә шунардан, менә шундый адымнардан бу проблемаларны без чишә алабыз. Менә бу проблемаларга без башны якка, теге башыбызны җиргә сакласак, карамасак, әлбәттә инде менә конфликтка да китергә мөмкин.